MTV. Бер минут көлү бер кило сарык итен алыштыра дип әйтергә ярата юмористлар. Әйтәм, барысы да шуның хәтле ябык. Сәлам, дуслар! Татмуз ТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы аңлагансыздыр инде. Бүгенге тапшыруыбыз иртәгә булачак. Гомумән, бөтен дөнья көлке көненә багышланган. Һәм шул уңайдан безнең эстрадабызда, безнең сәнгатьтә шуның хәтле каты көчле юмористларны чакырдык без бүген. Э, уң як рынокта басып торучы э, Буа дәүләт театрының директоры һәм сәнгать җитәкчесе, юморист, пародист, артист, мәзәкләр остасы, э, шигырьләр укучы, сөйләүче, ну, бик оста кеше инде ул. Раил Садриев, Татарстан халык артисты икән әйттем әле менә. Әле болай әйтик, Татарстан халык артисты Раил Садриев. Ассаламу алейкум. Исәнмесез. Исәнбез, исән. Без исән булмасак, сез доктор түгелдер бит. Ә, белмәсең. Һәм инде Раил Садриевның көндәше бүген шулай ук нык юморист, көчле юморист. Нормальный. Һәм шул ук вакытта җырчы әле. Популяр җырчыбыз. Илсөя Бәдретдинова. Менә. Менә тиз генә минеке, монда Раилнеке. Мин шуңа сузыра торсын. А, яхшы. Менә бусы яхшы. Аңлагансыз. Вәт. Сәлам, Илсөя. Исәнме, Булат. Так, миңадыр инде ул күреп тора. Ярар. Үзем сорап алмыйм. Ниндидер бүләкләр дә алып килгәнсез. Молодцы! Әйе. Әйдәгез бүләкләргә күчик әле. Рәсәйкенә башлыйбыз. Юк, без мине авыл кызы буларак ир-атларга юл куярга өйрәттеләр гомер буе. Бөтен, бөтен проблемам шунда. Күрдеңме инде, инде бу комплимент шундый бер па ясады сезнең адреска. Раил абый, син молодец. Мин шундый менә шундый хыялландым, үземнең бакчага инде сыерчык оясы куярга. Каян белдең минем бакчада сыерчык оясы юк икәнен? Ай! Ләкин нигә буяганын гына белмим, әйдә ярар. Юк, мен беренчедән Илсиягә. Илсиягә мени? О! Илсия Бәдретдинова, чөнки ул ялгыз тормыш алып бара дип ышанып калам мин. Соңгы вакытта. Ышанып каласың. Ну, я, менә шушындый авыр. Ышанып калам ди, ә? Салкын. Өмет итәм. 28 градуслы мартлардан соң Әйе. тизрәк сыерчык бураннары белән аларның үзләрен китерер өчен, язны тизрәк табигатьне җылытыр өчен мин шул сыерчык оясын бүләк итәргә булдым. Ә Шундый әйтем бар. Сандугач сайраган җирдә сандугач моңы кала. Кайда сайраса да сандугач, сандугач булып кала. Син бит сандугач, сияшка. Мин Я ул ачыла да мени әле? ачыла, ачыла мин уйдан да. Хәкра күбәләк чыга, Син сандугач. менә кухняга куй. Монда урамда. Куян куйгандыр әле ул анда. Минем Яисә кухняда берәр сыерчык күсе. юк. Ну, ну син сандугач, син менә Монда утырасың, нәрсә моңа утырасың, сиңа кушылып кемдер сайрарга тиеш. Һәм Ну, Раил- әгәр дә кушылучы булмаса, үзең менә положенное настроение. Раил- Кунакларың була. Раил Дарыч булган җирдә просто тактыр дип уйламыйм. Шикелле. Я ничек инде мин монда Менә берәр монда сандугач берәр килеп хайван утыра. бар. Эчкә карыйсың. Киләсеңме шул? Попугай. Әстәгъфирулла. Менә. Әстәгъфир, сүндерегез камераны. Нәрсә бу? Моны хәтта тапшырудан кисеп калдырып. Юк, моны кисеп калдырганда эчтә бер юк. Иә. Бу компот, компот шәкер. Юк, юк, кам юк. Мин уйладым, бу беләсең, бу сыерчык эчен оясында, моны чынлап, юк, чынлап та бакчага куярга кирәк. Монысына сибәсең бодай. Җим. Монысына борчакмы? Монысына су салып куясың. О. А, син. Сыерчыклар упакованный йортка керәләр, беләсеңме? Укыган кеше, укыган кеше. Тәртипле икән, әллә каян күренеп тора име? Күрдегез, әйме? Менә Раил Дарыч алай дип уйламаган иде, мәсәлән. Тәртип, Рәхмәт. Тәртипкә кара. Тукта, миңа миңа биреп, мин әйтәм рәхмәт. Раил Дарыч, рәхмәт сезгә, аяк күзләрегез сызлаусыз булсын. Э, Минем дә сезгә әйтер сүзем бар. Минем башыма да кереп чыкмады сезгә бүләк бирергә кирәктер дип. Ну, мин анысын белдем инде Соң ул. түгел бит әле менә берәр бәрәңге бир. Менә шул ананас. Бир менә алай мая. Мин- Это ананасы безгә. Мин Мин безгә берәр сырлар тиеш. Мин берәр ничек киләчәктә. Ямегез. Берәр ничек киләчәктә. Берәр ничек киләчәктә мин сезгә. Ярар. Иә. Бурычлы булып калмам. Юк, бурычлы түгел, без сиңа бурычлы булып калган булдык кайвакытта. Төрле чаклар булды алай, димме? Ярар, ярар, әйдәгез. Әйдә, кайтыйк әле безнең тапшыруга. Әйе, Булат. Хәзер була. Мин үзем шундый яратмыйм миңа кирәкмәгән әйберләр бүләк иткәннәрен. Әйме? Мин уйладым да, мин әйтәм. Сиңа ошамаса мин алып китәм. Юк, бу минеке уже. Мин бит кирәкмәгән әйберләр, бу кирәк әйбер. Менә кайбер вакытта шундый әйберләр бирәләр дә бит. И менә и куйсаң да тузан җыеп ята, и куймасаң да яхшы түгел. Эй, мин әйтәм, нистә дип бирдең син тузан дип җыючы уйлыйм. бүләкләр. Әйе, шуның өчен мин уйладым да, мин әйтәм, ашарлар дидем, рәхмәт әйтеп дидем. Менә бу сезгә бу. Һәрхәлдә монда бүген тузан кунып өлгермәячәк. Мин дә шулайдыр дип уйлыйм, әйе. Менә тәмле булсын, рәхәт булсын. Монда бакчада үсә торган әйбер, бәрәңге бакчасында. Әйе, сәламәт булыгыз. Менә шулай булсын әле. Я, бүләкләрегез өчен рәхмәт дип әйтә алмыйм. Бүләгең өчен рәхмәт, Илсөя. Менә. Бүләгең өчен зур рәхмәт, молодец. Һәр вакыт бүләксез калдык. Минем тагын бүләк бар сезгә. А, бармыни? Так. Мин бүләк алган. Гафу итегез алайса. Бүләк биргән адам. Раил Дарович, хөрмәтле, мөхтәрәм. Илдарович? Әйе, Раил Дарович. Бу кадәр кирәкми. Мөхтәрәм Раил Дарович. Мә, мөхтәрәм Раил. Бу рекламага кермиме? Ешрак әйтергә кирәк, ул ярата шул. Рекламага кермиме бу монда? Ага, нәрсә ул? А, менә, менә, менә. Театр. Китаптыр инде безгә. Безгә шул, безгә китап булыр инде. Димәк, бу кечкенә генә буа дәүләт театрының 100 еллык тарихы булган дәүләт театрының. Революциядән соң. Революция кадәр. Матур сүз. Коммунистлар. Революция кадәр, коммунистларга кадәр. Комиссарлар. 4 майда. Я белмим, 17 дигән, 217. Беренче битен ачкачында Раил Дарыш булырга тиеш. Бармы? Менә монысы Раил. Юк, анысы Мухтар Мутин. Юк, сиңа. Скажи, Ярар. Рәхмәт. Эчтәлеген сөйләрсең инде. Рәхмәт. Ну, ахырда бар, иң мөһиме ахырда үзең куйган, ярар. Онытмаган. Юк, чынлыкта. Бүләкләрегез өчен рәхмәт, тапшыруыбызны башлыйбыз. Я, менә тапшыруыбызның шарты бер дә үзгәрмәде. Менә сез булмаган арада дип әйтик инде, яңа кагыйдәләр әлегә өстәмәдек. Шулай булгач, аңлыйсыз. Балык бүген менә балык, бәрәңге икегездә дә бар, бәрәңге яшелчәләр, бар хәтта яшел борчак белән бераз гына каткан икмәк, алма көндә дип күрәм һәм сосиска. Белән Бар, бар, миндә дә бар. Камыр да бар икән әле. Синдә камыр юк. Миндә камыр юк. Әйдә болай итәбез. Раилә абыйга фора бирим. Илсөя, син бик оста пешерә беләсең, без беләбез бит. Шуңа күрә Раилә абый, әйдә. Менә син нәрсә әйтәсең, аны Илсөя пешерә алмаячак. Ярамый. Әйдә. Ну, камырдан нәрсә туры килә. Нәрсә Илсөядә юк, мин шулардан пешерәм. Әйдә, камырдан нәрсә? Камырдан беренче. Нәрсә ясап була? Бәлеш? Бәлешкә монда ит юк. Нишләп сосиска бар? А, о, да? О, о, сосиски в тесте. Ярыйдыр бит. Бик яратам. Күптән пешергәннәре юк. Яратам пешергәннәре генә юк. Ну, шуны Бик катлаулы ризык инде ул аны беләбез. Катлаулы, бик бик авыр аны пешерәсең. Бик авыр. Анда шулай ингредиентлар кирәк, анда. Ой, анда кирәк. Камыр анда кирәк. Все, как булды? Балык ничәдәбез? Балык менә бу. Безгә моны бик совет заманында кызыл балык дип, зиннәтле балык дип ашаталар иде. Аннан соң ул зиннәтле булып чыкты. Күбәеп киткәч, гурбунлы балык булып чыкты, горбуша. Ага. Без гурбунлы дибез инде. Нишләтәбез? Аны кыздырабыз. Шулай димени? Гади генә кыздырабыз. Гади генә. Или уха, уха сак була. Уха кирәк түгел. Сосиска теско. Сосиска һәм берәр төрле сак. Әйе. Аннан соң салат. Менә монда помидор. Бөтен нәрсәсен салат. Бөтен нәрсәне. Ярар, Раил абый. Бәрәңге бар. Инде сосиска в тесте пешергәч тә инде бүген. Ой, ан. Мин нәрсә Ул бик зур казаныш булачак. Мин сосисканы эшли башла әле. Так, Илсөя. Мин аптыраган. Нигә аптырыйсың? Чөнки мин Нәмәгә? мин камырны миндә дә бардыр дип уйлаган идем. Юк, шул камыр. Менә. А, былай. Ай, абый, синеке генә. Мин балыкны да кыздырмын дип кенә уйлаган идем, болай булмый ич инде. Ха, кыздырырга ярамый. Кыздырырга ярамый. Мин балыкны йомырка белән, майонез белән алдан ук ясап куеп, Хә мин берәр әйбер эшлим Булат. Әле менә хә эшлим. Хә эшлим. Эшлим була дисең. Салат ясармын дип уйлыйм, әйе була дим, ант итәм. Болардан гарнир ясармын мин, яшелчә гарниры. Һәм мин үзем белән алып килдем. Мин өйдә бик чәй яратам, үземчә. Чәй алып килдеңме? Термос белән? Чәйнегенә кадәр алып килдем. Сездә юктыр дип уйладым да. Молодец. Бу минемчә чәй. Мин аны җәй буена үзем җыям, менә. А, менә бу. Мин әле куям дип. Боларын да алып килдем. Үземчә ясыйм чәй. Ярар. Синеңчә чәй булачак. Минемчә чәй. Ярар. Мин исемен белмим. Аңлашылды. Илсөячә. Әле әйтергә генә онытып торам, сезнең бит ярдәмчегез бар. Ярдәмчегез Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән менә бу Кукмара сәүдә маркасы астында чыгучы табалар, кәчтерүләр, э, нәрсә кирәк, казаннары да бар, төрле калибрлы, төрле диаметрлы менә шундый э, продукция. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә, Рәсәйдә җитештерелә һәм уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Интернетка ничек керүне инде өйрәтәсе юктыр, беләсездер дип уйлыйм. Әмма әгәр дә инде интернет белән дус булмасагыз, барасыз да Кукмарадагы кибетеннән сатып аласыз, яисә Казанда. Казанда аның ике кибете бар. Берсе Павлюхина урамы 114 адресы буенча урнашкан, икенчесе Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан. Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Вот шәп кибетләр анда. Һәм алар шулай әле Инстаграмда да бар җәмәгать. Э, төрле соцчелтәрләрдә керәсез, языласыз, кушыласыз группаларына һәм төрле акцияләрдә катнашып, бушка табаларда ота аласыз. Булат. Минем бер сүзем бар. Әйдә. Ашап җибәргәнче менә мин бу сосисканы хәзер ачып куям да. Таба дигәннән бу Кукмара табасы булды микән? Ни таба булды икән? Бер э, полициягә звонок. Әйдә, мин ясыйм. Әйдә, нәрсә ясыйсың? Балык кисә башлыйм әле мин. Мин просто мин мин Раил Дарышны күптәннән беләм, ул шулай сөйли-сөйли дә тиз-тиз генә эшли дә куя, ә мин әкрен генә. Кара әле, без безнең духовка бер генә бит. Әйе. Син балыкны Мин бал, мин балыкны баштан куям әле үземчә ясап, соңрак таба. Ярар. Алайса без башта кыздырып алыйк менә бу сосискаларны. Бисмиллахи рахмани рахим. Әйе, белә, таба турында сөйли башладым. Таба турында тиз генә. Полициягә шалтыраталар. Наряд чыгып китә. На место происшествия урысча әйтәбез инде. Тегеннән доклад. Иптәш полковник, ну, Тарзан да бытовуха. Что значит бытовуха? Монда бер 38 яшьлек хатын иренең башына 6 тапкыр таба белән суккан. Ник? Свежий юган идәнгә аягы белән баскан өчен. И чё? Ничего? Мужик үлем хәлендә, РКБга озаттык. Хатынны кулга алдыгызмы? Юк әле. Нәрсә көтәсез? Идән кипкәнне көтәбез. Менә таба нинди булды икән, Кукмараныкы бу? Ашы киләме ул Илсөя чынлап та менә әле генә свежий юган идәнгә берәрсе лап-лоп йөреп китсә менә, мәсәлән. Ә Нариман шулай эшлиме? Юк. Минем өйдә алай эшләргә Нариман теге көтеп кенә. Әйе, алар Яисә ул үзе җуамы идәнне? Үзе дә җуа. Була, дөрес әйтәсең, әйе. Ну, әнисе гастрольдән кайтып керми. Әйе, әйе, үзе җуа. Җуа да миңа WhatsApp'тан э, фотография ясап җибәрә. Менә бусын эшләдем, бусын эшләдем, бусын эшләдем дип. Ә мин кайтыр көнне ул бөтенләй йөгерә. Өйне. Өйне ясый, карый, әйе, әйе, җуа. Аллага шөкер. Теге дусларны куып чыгарда җегетләр чыга киттек. Әйе, теге теге кайта. Әйе, кайта. Кайта. Теге кайта. Йортны бушатырга кирәк. Фатирны. Так. Ярай абый. Нишлисең син? Менә бәрәкәтне. Менә мин сиңа менә мондый таба бирәм. Яхшы. Әйдә. Так. Чын дөресен әйтә, ясаң бар бер тапкыр гомереңдә сосиска. Сосисками? Ой, җәмәгать. Ясамаган булса да барыбер нәрсә эшләргә кирәк бит инде. Безгә нигә калып булмый? Син аны ике ягында он белән әвәләсәң, әйме? Нәрсә? Нормально була. Ябышмаска мөмкин. Миңа игътибар кирәк. Илсөя, аңладым мин, игътибар кирәк икән сиңа. Дөрес эшлиме дип сорыйсың? Дөрес эшләмәсә ярар иде. Килә. А, Раил абый булды. Ә пельмень ябыша бит. А? Пельмень ябыша бит. Менә нидер кирәк кирәк. Дөрес эшләмәсә ярар иде. Нәрсә бу? Дип. Ну кем әйтә моны сосиска в тесте түгел дип? Да, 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 жма, жма. Раил абый, тукта әле син. Син бер ягын, ну, пельмендә бит. Аңладың бит инде? Бер ягы ябыша, ябыш. Маган ягы. Аңа барыбер. Аңа барыбер ул Раил Садриев. Яра. Өч күкәй, өч йомырканы монда салдык, әйме. Әйе, әйе. Хәзер анда салабыз майонез. Майонез күп кирәкме? Менә бер ике калак шулай салам әле мин. Монда йомырка, майонез, әз генә тоз һәм борыч. Моны яхшылап тугыладык. Әйме? Хәзер без бу балыкларны менә шулай иттереп. Матур итеп төзеп чыгабыз. Әйе, матур итеп. Бу инде теге кыйммәтлерәк балык булган булса, бу бүтәнрәк төрле булган булыр иде. Ярый, Бу болай итәм инде, болай итәм. Эконом вариант та ярый. Болай итәм инде мин. Менә бу, менә болай канатларын халык чан балык бу. Канатларын бөкләп Халыкка якынрак балык. Канатларын бөкләп куйсаң, ул йөрәк формасын ала. Менә бу җире. Ул бик бик матур булырга тиеш. Ләкин Син моны сходу уйлап чыгарасың менә әле генә. Юк, мин болай үзе ашарга пешергән. Юк, болай иттереп эшләгәнем бар. Менә конкрет мин бу балык турында гына. Юк, менә хәзер. Монысын әле генә уйлап чыгардым. Әйе, әйе, әйе. Менә шулай куябыз да. Так. Шулай куябыз да. Шуның белән И, бусы да кереп китсен. Балык өчен инде. Безнең әни әйтә, нигә семечканың кабыгын ашамыйсыз, акча түләп алдым дип мин аны. Шуның белән әйдә хәзер без. Әйе, без менә башыннан ук һәм менә моны менә болай иттереп куябыз. Менә бу соусны агызып куябыз да, име? Һәм ул торсын шулай. Раил Раил Дарыч менә бу тәмле ризыкны кем сосиска карале нәрсә эшли инде, үлә. Менә Белмим инде бу. Мин сосиска бетә баша, син сосискаларга керергә туры килә. Юк, бетсә бетә инде, бирмим диде. Бирмим, бирмим. Нәҗип әле бүләк биргәндә бирәм дидең. Үземнән артмый. Бүләк биргәндә бирәм. Менә шулай итәбез дә, имә, һәм ул шулай йомшап сеңдерә торсын, чөнки горбуша балыгы ул коры балык. Менә шулай әз генә сусылрак булыр. Шушылай торсын бу хәзер. Чөнки аны 10 гына минутка тыгып алырга кирәк булачак духовкага. Ә мин ясыйм, тактаны алыштырам да ясыйм гарнир яшелчәләрдән. Ой, рәхмәт. Сәламәт булыгыз. Әйдәгез. Сия, менә син бер Әйдә, Раил абый. Әйдә, мин сосискалар беләм, мин сиңа аннан сиңа аталып язылган бер шигырь сөйлим. Җүнле түгелдер әле. Җүнле, менә Сиңа менә- искитмәле Ә ничә, шигырь. ничә? Ничәсе жәл түгел. Ничә кирәк Әйдә. Син менә бар бер нәрсә бер нәрсә эшли алмыйсың бүген. Зинһар өчен дим. Зинһар өчен Илсия Ядыкәровна. Ядыкәровна, әйе. Ә, Син Икәү. Раил Дарыч, әлбәттә. Мин бит э, менә минем ханымда зинһар өчен. алты түгәрәк. Өчәү. Ә син нигә аны әйдә, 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 икегә бүл әле. Бу ни? Бу теге бурыч булды, яме? Син менә Шул кара инде. Кара әле, тукта әле син. Бир әле пычагыңны. Ну, икәнү вариант инде Илсиячә була хәзер, икәнү вариант. Булсын. Булсын. Жалко инде бу. Менә бит менә шулай, әйдә әле. Бу балалар, бусы балаларга була. Алты дидең, алты. Бездә бездә ябык кызлар бар телевидениедә. Күп ашамыйлар, менә аларга биребез, яме? Сосисканы теге әзерләсен дип әйтәм. Я, сөйлә инде шигырен, әйдә хәзер. Раил Дарыч, Раил Дарыч. ә сезгә менә бу брокколи кирәк булачакмы, әйтегез әле миңа. Әй, юк, менә монысы бирәләр, менә. Миннән чәчәк сезгә. Букет. 8 мартта котлап булмады. Бик зур рәхмәт. Февральдә туган көнең иде. Сынау шалтыратып өлгермәдем быел. Никтер сыңа калып кына. Раил Дарыч Яратугыз шуның хәтле кенә. Бу моның өчен дә мин сезгә нәрсәдер тиеш булам, әйме, ялгышмасам. Юк, син шигырь Юк, бу сосиска шигырь өчен өчен. тиеш буласың. Миңа Сосиска түгел. өчен. Миңа түгел, Әнвәр Мәднәбаевка. Ну, аныкы миңа бармый, чөнки Яхшы. шәп шигыре. Сөйлә, Менә әйдә, сөйлә мин. Илсия кебек, Илсия, ул ядкәр кызы бит, инде, ядкәрләрнең ядкәре була, значит. Әйе. Үзенчәлекле кеше татар эстрадасында. Аның кебек Илсиягә багышланган көчле, шигырь бармы? Ихтыяр кеше, көчле. Ул менә шундый җырлар җырлый, эчтәлеге аның үзенә туры килә бу җырларның. Әңгәмә Бәрнабаев аның турында нәрсә генә сөйләмәделәр. Интернет бер заман мин шулай башта уйлыйм, реклама өчен кирәктер инде бу дип. Аннан карыйм, Илсиянең җылаган йөзләрен берничә тапкыр күрергә туры килде, сөйләшеп утырырга туры килде. Мин Илсия, вот шулай. Шуннан соң менә шундый нәтиҗә ясап, Илсия, мин бу шигырьне укыганда сәхнәдән Әңгәмә Бәрнабаевның бу шигырен синең турында күз алдына китерәм. Ят бер авыл аша үтеп барам. Хау-хау килеп этләр сәламли. Исем кушылмаган кешекләр дә капка астына пысып ләң-ләң ди. Шул чагында имән күсәк алып, туктап сугышырга кирәк тә. Этләр белән эт буласы килми, кешекләре белән бигрәк тә. Үз юлымны әкрен генә дәвам итәм. Юлым дөрес булгач, ис китми. Кешекләрнең елап өрүләре мыек бөртегендә селкетми. Молодец. Раил, Өйрән әле. Мин түгел, Әнвәр Бәрнабаев. Раил, бик зур рәхмәт. Өйрән әле син бу Ну, шигырьне. синең кебек җиткерә белергә дә кирәк. Раил, менә чын күңелдән әйтәм, теге ялагайланып түгел, все бирәсен бирдем ич инде монда. Сосискамны бирдем. Чын күңелдән син рәхмәт бик зур, яме. Бик зур рәхмәт, Раил. Плиз. Сез әйдәгез сөйләшеп, сез вакыт турыдан онытмагыз әле, җәме. Әйе. Аның каравы безнең реклама бар, реклама вакытында Безнең- безнең гадәттә ризыклар бик Алла. тизрәк пешерә. Безнең Раил белән бик Тизрәк начар, пешә. бик начар гадәт бар. Без берәр кая юлда барганда, үтеп барганда ялгыш кына очрашабыз. Раил Дарыч, ашыгасызмы? Әй, ашыгам, бер нәрсәгә өлгермим. Әйдә, тиз генә чәй эчик. Чәй эчеп чәйме, бәрез? Ә, каһвә эчик, а то үләбез хәзер, 10 гына минутка, яме дип. Бер, Ничә сәгать? бер өч Өч сәгать. сөйләшмәгән нәрсә калмый, бетте, планнар бозылды шуның белән. Сөйләшү дигәннән, Ну, туктап ял акыллы кеше, дигәннән. акыллы. Теге рестораныгыз. Тамак. Әйе, Әйе, ши. эшләп киләме? Әйе. Инде яңа рецептуралар бар. О, Гомумән нәрсә, нәрсәсе белән кызык менә хәзер соңгы вакытта дип соңгы вакытта кешеләр күбәйде, Аллага шөкер. Безнең кухняны күпчелек шунда йөри бу халкы. Ага. Безнең бер ике менә зураясы бар. 200 кешелек урын юк безнең. Безнең 120 кешелек иң зур урын. Нигә соң шунда теге сэндвич панельләрдән генә тезеп куймыйсыз? Бер пристрой. А? Бер пристрой шунда. Мин Хәзер нәрсә бит дип- мин ясыйлар. уйлыйм. Мондый теге туры почмаклы иттереп, әйме? Хоп. Гараж. Түбә куйдың, әйе, гараж. Юк. Вот. Әйе. Әйдә без моны озатабыз хәзер духовкага. Прощали славянки. Әйдә, җырлыйсыңмы? Та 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 та. Туру, ту-ту-ту, туру, ту-ту. Без ике төрле тональностьта башладык. Ну, Ярар, давай, чё. ансы мөһим түгел. Иң мөһиме Озату оркестр. Оркестр. Озатабыз так. Әйе, без моны озатабыз хәзер духовкага һәм инде бу вакытта күреп торасыз, эш гөрли. Мин гармун Кабагына кисә бит моны нәрсә? Моны кисә дә инде турыш дөресрәк кыздыра. Шулына бит инде. Әйе, әйе, әйе. Димәк, сез бу вакытта, дуслар, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруында Менә булачак уен, шулайрак теге. Шахмат, шахмат. реклама карагыз, яме? Ой. Ә сез әле эстет икән, Раил. Реклама. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Реклама шундый яхшы әйбер, дуслар. Менә ул реклама вакытында без бик күп эш эшләп өлгерәбез. Бактың исә менә монда Раил абыйның балыгы өчен дип уйлыйм димим моны махсус. Суган белән кишер кызар. Илсөя, бу вакытта инде ак майда җәмәгать, ак майда. Юк, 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 әз генә көнбагыш мае, әз генә ак май кирәк. Әз генә ак май. Чөнки ак май үзе генә булса, аның яна торган гадәте бар. Аны әз генә көнбагыш мае. Лайфхак, лайфхак. Так, менә шулай итеп кыздырып алырга кирәк, әлеге Сез мине шундый повар белән яшелчәләрне. Һәм аңынчы менә брокколины һәм кайнап цветная капуста. Татарча ничек була? Төсле кәбестә. Юк, төсле кәбестә. Цветная капуста дисең өчен, мин тәрҗемә итәм. Кызыл була бит яңадан кәбестә, анысы башка була. Юк, кызыл кәбестә бар. Көдрә. Аның кайсы цветная? Көдрә кәбестә. Бусы брокколи. Бу агы, әйдә көдрә кәбестә булсын. Әйдә көдрә кәбестә булсын, ярар. Менә шуларны кайнап торган тозлы суга салып, 2 минут ярым, 3 кенә минут тотып алырга кирәк, әз генә йомшартып. Ә боларын турга э, пешермичә генә майга салабыз һәм күпмедер алар кызганнан соң, әз генә йомшаганнан соң, боларның аның өстенә салабыз да бутыйбыз. Бу яшелчә гарниры була. Балыкны мин көтәм духовкадан Раил Дарышның шедевры чыкканын. Ә хәзер минем сезгә күрсәтәсем килә. Менә чәй. Хәбәр бирүне әйтим, чәй күрсәткәнче чәй. Раил абый, кара әле. Кедер кәбестә дип исем тапты бит инде монда, әйме? Ул беләсезме, креветкага исем тапкан иде исендә. Мәңге онытмыйм. Креветкалар беләсезме нәрсә ди? Су тараканнары. Шуннан башлап безнең ул креветкалар су тараканнары булып калдылар. Ягъни Илсөя Бәдретдинова үз бакчасында, яисә аның күрше бакчасына, яисә туган якларына кайтып җыя ди менә шундый үләннәр. Юк. Әйе, ну бакчадан да синдә хаклык бар. Мин бик күп җыям үләннәр, юкә чәчкәсе, мәтрүшкә, карлыган яфрагы. Кыш буе эчеп чыгар өчен. Зверобой, әйе. Кыш буе эчеп чыгасың аннан соң. Эчеп чыгам. Алай гына да түгел, Булат. Минем кешеләрне дә эчертәм әле. Якыннан аралаша торган бөтен кешеләр, дуслар, алар беләләр миндә шундый чәй һәм күп мин бутап-бутап куям. Һәм бүләккә алып китәләр. Әйе, мин болай кибеттән алган чәйне яратмыйм һәм эчмәскә эчмим, чөнки яратмыйм. Өйдә мин гел менә шушындый чәй ясыйм. Мантыйк көчле. Аны килгән берсе мактый, шуның өчен сезгә күрсәтәсем килә. Ул бик гади, бик гади. Менә бу минем чәйнек, мәсәлән. Үзенең чәйнеге ул. Әйе. Ташла әле син. Менә бу күргән бар, кил әле монда. Менә бу сеткасы. Кил әле безнең янга. Әйдә, кешеләр янында басып тор әле син бераз. Менә шундый, шундый гади карагыз. Бу алма кисәкләрен менә болай эре килеш. Син дә калдырып барамы? Салабыз. Бит хәтерең яхшы. Бу алма булды. Бу алма. Бу алма. Apple, an apple pie. Әйе, менә болары лайм. Матуррак булсын өчен мин аны менә шушылай иттереп куям. Лайм буада үсми инде ул, конечно. Ну, базарда. Лаймны бик җиңел иттереп лимон белән дә алыштырып тора була, аның бер нәрсәсе юк. Менә бу корица таягы. Э, моны салып җибәрәбез шунда ук. Төртеп җибәрә кирәкме ут белән түгел? Юк, кирәк түгел, болай да чыга ул. Һәм бусы мята. Бу мяталарны. Бөтнек инде анысы. Бөтнек. Менә шушында салабыз да. Аның монысы кирәк тә түгел инде хәзер. Юк, кирәк. Кирәк. Азан. Сыймый бит бу ха. Ничек сыймасын инде? Шулай итәргә кирәк аны. Менә, сыя. Сыйды. Һәм, һәм аннан соң менә бу үлән чәен гафу итегез. Монда мәтрүшкәсе, башкасы, башкасы. Карлыган яфрагы да бар күрәм. Әйе, анда карлыган яфрагы да бар, кура җиләге яфрагы да бар. Менә аларның барысын да менә шунда сеткага. Озын озын сүзнең кыскасы, нинди үлән бар бакчагызда? Юк. Әрекмәнен дә. Юк, юк, юк. Әремен дә. Алай гына да түгел. Мәсәлән, температура югары булган вакытта бүтән төрле үләннәр эчәргә кирәк. Эч авыртканда башкасын эчәргә. Минем Ә болай рәхәт булганда? Әрем. Рәхәт. Просто рәхәт булганда гына. Менә монысы неме? Рәхәт булганда чәй эчмиләр инде. Корица бер бер Рәхәт булсын өчен чәй эч. Рәхәт, рәхәт булсын өчен бүтән. Рәхәт булганда нәрсә эчәргә соң? Рәхәт булсын өчен бүтән әйбер. Миңа рәхәт менә нәрсә эчәргә эчәсе килә менә. Рәхәт булсын өчен эчәсең дигесен. Монысы бит һаман рәхәт булсын өчен. Бу һаман әйе, бу өстәлеп торсын өчен. Һәм бу минем әзер, монарга кайнаган су гына өстәргә кирәк тә, һәм чәебез әзер була. Моны калдырып торабыз, чөнки хәзер үк салып куйсак, ул суыначак. Дөрес. Әйе, карап куеп торабыз монда, әйе. Эх, Кукмара табасы. Сосиски по-садриевски. Беренче тапкыр гомерендә менә. Үз гомеремдә беренче тапкыр сосиски пешерде берәү. Үзем дә шаккаттым. Садриевча була инде. Юк, юк, кара син. Мин пешергәне, мин минемчә пешкәннәре нормаль ачылмаган. Как ты яртылаш куйган? Менә. Кем куйды әле аны яртылаш итеп? Монда төртеп күрсәтмибез, халык. Хәтерләмисеңме? Булат, менә бусын да кабызыйк әле. Так, кабызабыз әйе. Ярай, Ләбә, әйдә, сөйлә әле. Театр турында. Театр бик мин шулай әйтәм инде үземчә. Бу минем шәхсән фикер. Буа театры бүген международный аэропортта зур бер бойлыкта артистлар көтеп утыра, теге үзенең репетицияләрен барлап, зур очышка әзерләнгән бер аэробус шикелле. Ну, самолет шикелле. Нигә? Без бик актив эшләдек былтыр. Алка дип үзем дә эшләгән юк үз гомеремдә дә. Спектакльләр күп чыгардык. Аннан иң күңеллесе шунда, Дамир Сәлимҗанов дигән татар егете Глазов шәһәрендә яши. Ул бердән-бер туры ир ягыннан Марсель Сәлимҗановның туганы. Әйбәт. Россия Федерациясендә инде танылган режиссер, топка керә ничек теге иң яхшылар рәтенә. Һәм ул килеп инде безнең белән спектакль чыгарды, ул Һәйкәл дигән спектакль, урам себеркесе иде. Менә аның карадылар тәнкыйтьчеләр, зур бәя бирделәр, без инде шуның белән канатланган да бераз. Гомумән, эш бара, аннан без Төркиягә китәбез хәзер, апрель аенда фестиваль. Бөтен театр белән. Аннан кайтып бөтен театр белән. Аннан кайтабыз, Аллаһ теләсә. Башлана бездә фестиваль, зур фестиваль, халыкара фестиваль. Киләләр Швейцариядән, Эстония, Азербайҗан, Беларусь, Казахстаннан өч театр. Һәм дә инде Россиянең халык театры, теге төрле халыклар, төрле милләтләр театрлары. Сезгә Буага киләләр. Әйе, Казахстанда бар. 27 коллектив. Бер генә сорау, аларны кайда э, яшәртеп бетерәсез менә? Теге элек бар бит әле авылга берәр концерт килгәч, председатель берничә әбигә бүлеп бирә ди. Так, син моны алып китәсең, Син монап китәсең, сездә бармы Буада? Менә килде алар, кая, шул хәтле гостиница Буада бармы ул? 500 ләп кеше өмет көтә инде төрле. Өмет итәбез. Өмет итәбез килүләрен. Иң соңгы шунда, иң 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 төп нәрсә. Безруков килә. 500 доллар калдырып китәләрме? Сергей Витальевич Безруков килә, Маленький принц дигән спектакльдә. Менә аның райдеры буенча вот кунакханә табу Буада авыр. Шуңа күрә аның Шуңа күрә мин аны үземә алып кайтырга булдым диген. Юк, алай димәм, минем кунакханә бар. 45 урынлы кунакханә бар. Шуңа күрә мин Так. Буада урын бар, үзебезгә эшләп ятабыз. Зур киң җәелгән эшләр бара фестивальне каршы алу, кунаклар каршы алу буенча. Ага. 27 коллектив. Менә ул. Ләкин әйтмәдем кая яшәтеп бетергәнне аны. Яшәтеп бетергән була. Ә, сәхнәләр була Апаста, Кайбычта, Тәтештә, менә шушы Буада ике сәхнә, өч сәхнә икән. Курчак театрына да киләләр. Кызык булыр иде Безруков, мәсәлән, Безруков, Кайбыч э, район сәхнәсендә. Юк, юк, Безруков бер генә сәхнәдә уйнаячак. Аның райдеры шулай. Буада Бер генә Буада гына уйный. Мине чакырсаң әле, Ике спектакль уйный. Күрәсе килә. Маленький принц дигән сәгать ярым бар. Мине чакырырсың әле дим, Раил абый. 3000 акчаң булса, А, ярар. Мин аны телевизордан гына карыйм. Ярар, ярар, сине чакырырбыз. Алайса. Раил абый, молодец. Бөтен нәрсәне экономия итеп бетердем. Болай. Әйтәсе сүзләр әйтеп бетердеңме инде? Әйе. Хәзер бусын сүндерәбез. Менә мин туктап та мин карагыз инде, нәрсә салганны. Әйе. Нәрсә нәрсә эшли икән бу дип карагыз. Раил абый, син Безруков әйткәч, башкасы кызык түгел инде. Безруков кызык булды. Булат. Безруковтан. Миңа игътибар кирәк. Хәзер без синнән сорашабыз, яме. Нәрсә кирәк сиңа? Миңа менә моны сүндерергә кирәк. Менә болай сүнә бит ул. Әйе. Менә бусын кайнатып чыгарырга кирәк. Балыгымны тыгырга кирәк духовкага. Дим бит мин. Безруков дип башны әйләндерде алайса Әйе, бераз. шулай итә ул. Раил Дарович. Бисмилла. Илсия. Илсия, ничә минут? Миңа йомырка Кызды бу. бирегез әле. Илсия. Ун, ун. 10 минут. булды. Миңа йомырка бирә алмассыз. Әйе, 12 булсын безгә жәл түгел. Йомырка? Иә. Миннән йомырка сорый Илсия. Мин махсус йомырка дидем. А, мин аңладым, син оливье салаты әзерлисең. Әйе, монда шундый күрдем дә ингредиентлар. Тапшырыгыз, пожалуйста. Опа. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә. Батып салыйммы монда? Йөрәгем аннары Илсия сүгенә диләр. Әйе. Илсия, әйдә сүгенмичә генә. Юк, Илсия, син бит алар бит, саламнарны алар бит. Менә Салаватта сүгенә диләр бит. Бездә безнең дә сүгенгән вакытлар бар. Нишләп булмасын? Салават Зәкиевич минем укытучым. 5 ел укыдым университет культурада, 5 ел Салават Зәкиевичның факультетында укыдым. 5. Өч тапкыр күрдем Салават Зәкиевичны. Ничә тапкыр? Өч. Ну, Өч тапкыр о, күргәч әле син бәхетле. Карале. Димәк, бу 5 экзаменның имтиханы өчесенә килгән. Әйе, ә хәзер мин горурланып әйтәм үзенә. Кайсыгыз йөрмәде укырга? Кайсыгыз Без йөрмәде? икебез дә молодцы. Шундый әйтем бар. Учитель не тот, кто учит, а у кого учится. А. Тоже дөрес. Да. Ә мин хәзер горурланып әйтеп йөрим, мин әйтәм, Салават Зәкиевич, хәзер мине Илсөя җырлый белми дип әйтә алмый, чөнки укытучысы нинди? Салават дигәннән менә була. Юк, чөнки укытучысы кем? Укытучысы кем дип сорыйлар. Әйе. Укытучым Салават Зәкиевич, мин аны бик хөрмәт итәм. Салават Зәкиевичның әйткән шундый матур сүзе бар. Җәмәгать, безнең сәхнә алдына гына карагыз. Менә сәхнә шуңа күрә бер метр биек ул. Без матур киемнәр алабыз, махсус чыгар өчен сезнең каршыга. Сәхнә артына кермәгез. Анда безнең дөнья, ул сихри дөнья, анда үзенчәлекле кешеләр, анда талантлы кешеләр. Аларны аңлыйсы авыр, алар сүгенергә мөмкиннәр, алар кызып китәргә мөмкин. Аларны алдан гына карарга кирәк. Менә сөйлә әле э, планнар турында. Мин планнар турында беләм, менә зур план, э, әлбәттә инде ул Илфак Шиһапов белән бәйле. Әйе, 5 апрель көнне Алла биргән булса, филармония концертлар залында э, Илфак Шигаповның искә алу кичәсен үткәрергә исәп. Аңа нәкъ менә 5 апрель көнне 50 яшь тулган булыр иде. Һәм ул сәхнәгә чыгарган Барлык кешеләрне, балаларны, дусларны, журналистларны, коллегаларны җыярга исәп. Чөнки алар бик күп. Илфакның кагылмаган өлкәсе юк ие. Ансы дөрес. Менә барысын да туплап бер искә алу кичәсе, ләкин Илфакча булсын дип тырышабыз. Илфакча булсын, менә мин аны укыдым, әйе, шулай ук ул Илфакча булсын. Ничек менә Илфакча? Менә гадәттәгечә Купшысызмы яисә киресенчә? Купшысыз беренчедән, икенчедән гади, елмаеп теге елмаеп үткәрергә кирәк. Ну, аны мәтәм киченә әверелдерә кирәк түгел. Әйе, чыккан һәрберсе матур сүз сөйләп еларга тотынса, ул Илфакча булмый, ул аның үзенә дә ошамаган булыр иде. Менә ничек җиңел карады тормышка, ничек җиңел яшәде, рәхәтләнеп. Менә шулай үтергә тиештер дип уйлыйм. Минем иманым камил, ул, ул моны хуплар иде дип уйлыйм. Аннан соң апрель филармония. Мин дә шулай дип уйлыйм. Факты белгән кеше буларак. Әйе, 5 апрель филармония концертлар залында. Алла биргән булса, җыелабыз. Икенче зур гына планнар 21 апрель көнне. Әйт әле ансын. ТМТ премиясе тапшыру тантанасы булачак. Татмуз телеканалы оештыра аны. Әйе, һәм анда мин дә бар номинациядә. Номинациям ТМТВ ТМТВ продакшн төшергән иң яхшы клип номинациясендә. Менә анда әзерләнәбез, күлмәк тектерәбез. Мин әз генә түгәрәкләнеп киттем һәм күлмәк әз генә жарамый башлады да, шуның белән башка күлмәк тегергә калды. Мыймылт, мыймылт итә башлады монда. Кәйтә инде. Иә, шуның өчен. Ә, монда сизелми. Бит бераз гына түгәрәкләнгән булса, сизелә, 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 сизелә. Син үзеңнең концертың буладыр бит инде? Әле менә тагын җәйгә хәтле. Юк. Юк, минем концертларым гөрләп бара, Аллага шөкер. Казанда, Казанда, юк, юк, Казанда башка юк. Казанда бу. Хәзерге вакытларда кайларда менә син кыскача гына әйтеп Бүгенге көнгә 150-гә якын концерт эшләнелде бу шушы сезонга. Әле минем май уртасына кадәр һәр көн язылган. Юк, алай ук җыелмый, ләкин һәр көнне. Бу менә бу җыелма концертларны һәм башка телевизион проектларын санамаганда. Раил абый, син балык кыздырасың бүген, юкмы? Ә, балык, әйе. Бу балык өчен булды без. Балык өчен булды бу. Эй, чөнки оныткан бит бу моны. Оныткан. Сөйләшә, сөйләшә. Әйе. Янганмы? Бераз. Ура! Юк, бераз алай дип түгел, нормально. Йо, йо, йо. Кукура табасына янмый ул. Бик әйбәт булган янса. Йо, йо, матур төскә генә кергән менә. Янган инде, янган. Яма. Әйдә һәр нәрсәне үз исеме белән атыйбыз. Янган инде. Янган. Ташла әле ул салатны. Янган инде. Синең нәрсә салаты булды соң? Устыраматык бу, капмый шуа. Ә? Әйдә ярар дигән салатмы бу, ә? Мин беләм. Барса ни, бармаса ни дигән салат. Монда монда пешкән әйбер юк. Ә? Пешкән әйбер юк дигән салат. Бу термо термо обработка үтмәгән. Яра. Ниләр? Минем Раил миңа Раил миңа кайнап чыкмый торган күкәй бирде. Юк, аны мин кысып куйган идем. Раил абый миңа Була. Ага, ага, Диде дә. Я, җәмәгать. Минем балыгыма кара әле. Салаты әзер. Раил абый, реклама бирәбез. Мен реклама име бик кыска булачак. Шул кыска вакыт эчендә син балыкны турап, тиз генә кыздырып ат. Сөйләштекме? Чөнки Илсөянең бөтен нәрсәсе анда. Инде пеште, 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 пеште. Монда ха, монда күкәй генә саласы калды. Инде инде бер тамаша туй буладыр дип, пешермәсәң дә булыр. Әйдә балыкны алып кайтып кына кит әле алайса, яме? Шулай итеп, дуслар, хәзер берничә минуттан тәмле көрәшебездә дегустация ясарбыз. Әйдә, мин әкрен генә сөйлим. Дегустация ясарбыз, син кисеп бетерергә тиеш. Әйе. Юк, юк, мин итеп кенә куям. А, мин мин. Юк, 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 юк. Дегустация ясарбыз дип ышанып калам мин, һәрхәлдә. Ә сез бу вакыт аралыгында тәмле көрәшебездә реклама карагыз. Булдымы? Әйдә, булды. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш, дуслар. Һәм инде аның ахыры якынлашты. Ахырын мин бик яратам әлеге тапшыруның, чөнки ул дегустация ясый торган вакыт. Бүген бик тәмле балыклар пешкәндер дип уйлыйм мин. Һәм бездә шулай. Кызгандыр, пешкәндер. Өметләнәбез. Илсөянең күкәйле балыгы монда. Минем күкәйсез балык. Синең күкәйсез балык. Суганлы кишер, синең кишерле балык. Кишерле балык, кишерле. Һәм сосискалар. Ярар, бераз ашап кара әле үзең. Ярар, ярар. Менә бу балыкларны күрәсең, бик матур итеп Мордвалар пешеп чыктылар. Менә бусы яшелчә гарниры булыр. Һәм балык бер вакытта да үзе генә бармый, ул лимон белән бара. Безнең очракта ул лайм. Менә шулай әзер булып торсын. Аннан соң авыз сулары килә башлады. Чәй. Чәй дә әзер бит әле безнең. Әйе, монда минем үземнең ясаган чәй. Әйдә болай эшлик әле. Мин инде беләсеңме, сезгә хөрмәтем бик зурдан. Әйе, рәхмәт. Раил абыйга да шуңа күрә ризыкларны карап карыйм мин. Чәйгә дегустация ясаучы була Раил абый. Яхшы. Яме Раил абый? Яхшы, яхшы. Ризыкка да. Юк, аннан соң әле мин дегустация чәй эчкән вакытта ул тагы да ныграк пешеп чыгачак. Ул әзрәк э, төнәлергә тиеш, дөрес, ул әзрәк вакыт торырга тиеш. Раля бага сразу салып бирдегезме? Юк, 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 әзрәк торсын. Нинди матур ул, нинди. Ярар, мин бу яктан башлыйм. Юк, бу якны калдырыйк әле без. Ирәк десертка. Бүген бөтен кагыйдәләрне бозып, бу яктан башлыйм әле. Раля абый. Сосиски. Сезнең кафеда бармы болар? Безнең кафеда юк. Сосиски, сосиски нәрсәсен ул? Ой. Тәмле. Да? Ләкин коры су эчеп куясы килә. Чәй. Ашыма чәй бирмәгән. Пешкән. Әйттеләр бит әле. Особенно хозяйки удались шпроты дип менә. Сосискалары бик тәмле килеп чыккан. Рәхмәт, рәхмәт. Молодец! Пешерә белгәнсең. Так, монысы булды бер. Раил абый. Икенчедән. Әйдә син балконда калып карыйк. Йо, башта салат. Салат менә бу. Салатның исеме. Нәрсә бу салатның исеме? Нинди бар аның исеме? Монда да бит сездә исем кушарга ярата. Әй, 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 әйдә, берәр. Берәр. Беренче апрель. Берәр спектакль исеме. Беренче апрель салаты. Беренче апрель шаяртуы, шаяруы. Шаян салат. Бер дә Раил Дарышка ошамаган, ниндидер бик банально булды. Беренче апрель балыгы. Менә минеке күкәйле балык. Фәлсәфилек юк ина. Фәлсәфилек юк. Минем кишерле балык. Бик банально, Раил Дарыш. Аны Булатка ошый, минемчә. Сезгә ошамаган. Ул бит күпме туйларда йөри, нинди генә ризык ашамый. Күпме монда керәшә. Телефон номер 813 218, әме? Шалтыратасыз. Өйдә күпме ашарга була инде, миңа да кирәк. Аша Пешкән. Булат, аша, аша, аша Булат. Пешкән, пешкән. Туйганчы аша. Тукта, мин балык. Ашарлык. Э, Салатын аңлап бетермәдем. Ләкин ашарлык. Раил абый, булган. Рәхмәт, яме. Син аңладың бит инде. Аңладым, конечно. Әйе. Пешкән бит инде ул. Илсөя булган җирдә ашыгып эшегә ярамый. Ничек риза булдың соң син? Ну, нишлисең? Илсөягә каршы чыгарга дип теге. Көрәшкә. Юк инде, Аш бар да, бүлмәсендә. бар да гади. Балык, әйдәгез, рәхим итегез. Син син бизәлешләрен күрдеңме соң да? Ашларыгыз тәмле булсын. Күрдем. А? Бу теге утын әрдәнәсе кебек кенә ипне куймаганнар монда. Ой, ой. Ашлар. Әйдә, берәр тәлинкә алып кил дә инде. Син Илсөянең белән үзе бергә. шикелле. Әйдә, бергә ашыйбыз. Әйдә. Син дә сыйлыйк әле. Аны Алланың изге Шулай Ярый, изге ярый. Ярый, әйдә, әйдә. Ярый. изге рәхмәтләре яусын. Менә бусын да. Аша. Бусы да. Менә менә бусын да ал, яме. Әйе, рәхмәт. Менә бусын да ал, әйдә, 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 бергә. Лимонны баштан сыгалар, А, ич инде бал- балык өстенә. Әй, без без авылда алай эшләмидер идем. Безгә әни шулай өйрәтеп үстермәде шул. Лаймнар үсмидер бездә. Менә шулай. Менә шулай тәмле. Әгерҗе бит ул Сочи янында түгелме соң? Сочи янында? Әйе. Ижау дигән. Макта, макта, мактарга кирәк бу җирдә. Бит әле Тапшыру өчен. яшелчәләре тәмле булып пешкән. Берничәсенә сүз әйтеп булмый дөрес. Күкәй күкәй инде ул. Так. Һә балыгы. Лаймлы балык. Ага. Бу балык минеке тәмлерәк шикелле. Яхшы, хәмир Син ашап күбрәк салгансыңдыр. Шундый йомшак. Менә бәләкәй генә Брокколи искәртмә, турында менә әйтәлесең. болай йомырка белән, майонез белән алдан ук аны бер берничә сәгать тотырга кирәк. Монда вакыт әз булды. Менә шулай балыкны баштан тотсаң, бер 2-3 сәгать йомырка белән майонезны, әз генә лимон суын, тоз борычны салып, ул йомшак була. Чөнки горбуша балыгын коры балык. Менә. Нишлисең инде? Күкәй тәмле. Бусы салат, рәхим итегез. Бик тәмле бу. Салат салып бирәме соң? Бераз генә. Әйдә, Җимергә, әйдә, әйдә инде шунда. Җимермә инде, пирамидага ашаган. Не, җимермәскә инде аны, ашар өчен бит инде. Алабугадагы Ашказанына керәсе бит. Менә сиңа җитәр дип уйлыйм. Шундый. Шулкадәр. Угры саклысын күреп торам. Бисмиллаһ. Чәй әз генә озаграк торырга тиеш инде, әлбәттә. Ким бу тапшыру өчен генә. Ага. Менә шундый чәй. Җиңүче һәм җиңмәүче турында монда инде мәсьәлә. Бу озаграк торган саен тәмлерәк була, яме? Бусы була искәртмә. Дәрт тә булмый. Бу кайсы бәйрәм зуррак? 20-нчеме, 8 мартмы дигән шикелле. Рәхмәт сезгә. Әйе. Молодец, Илсөя. Һәрвакыттагыча. Рәхмәт сезгә. Җиренә җиткән. Кунакка пешкән, килегез дип кыстамыйм, өйдә тәмле. торганым юк. Әмма рәхмәт сезгә. Теге тозлап бетермәгәнсең. Тозы әле хәтта нормада гына. Әзрәк булырга тиеш. Әз генә бар тозы. Мин үзем тозлы әйбер ашаудан бөтенләй баш тартырга исәп. Чөнки безнең бер таныш шеф-повар әйтә, бу менә рестораннарда ди, әле ризыкны биргәндә бөтенләй тоз салмыйча гына чыга. Күпме кирәк, һәркем үзенә салып ала. Шуңа күрә ресторанда вак тоз була. Раил абый, аңладым. Дуслык, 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 дуслык. Юк, арабызда дуслык булсын, но җиңүче арабыз, арабызда була. Арабызда була. Чәй эчеп карагыз инде. Ул бит фирма, ул әз генә озаграк торырга тиеш иде инде, әлбәттә. Корица. Сәйбәт. Куй әле син балыкны, Раил Раил абый, мә, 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 чәй эч әле, чәй эч. Тынычландыр өчен, тынычландыра ул ди. Тынычландыра, үлән һәм башкасы, әйе. Мин аннан соң, мин инде өлкәннәргә хөрмәт йөзеннән. Менә монысын син үзең әйт. Озаграк Әйдә, алдамыйча гына. Ара көтү икән син әйбәт. Ой, шәп. Я, дуслар, шуның белән шуның белән бүгенге Концертларың шикелле шәп, чәй шундый, ризыгың шундый, үзең шикелле матур, сервировкасы. Я. Шуның белән, дуслар, җиңүчебез билгеле булды инде. Монда әйтәсе дә, ассызыклыйсы да юк. Ләкин әйтергә кирәк, бүген шундый күңелле тапшыру булды, шундый эчтәлекле. Менә сизмичә дә калдым, сез дә шулай сизми дә калгансыз бу тапшыруның узганын. Ә хәзер безнең әле генә булды мәсьәлә тапшыруның мин яраткан өлеше. Хәзер җитә безнең кунакларыбызның яраткан өлеше. Ул да булса безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән бүләкләр. Ә бу иске шәп, мәрмәр өслекле. Съемный, юк, монысы съемный түгел, монысы литой ручкалы. Ишек ике, ике ясалган бер нигә бит әле. А? Юк, аның бер төймәсенә бассаң, ул төсен үзгәртә шулай. Әйе. Хамелеон. Хамелеон. Бик зур рәхмәт. Төнлә карасаң таба бер төрле төстә, көн яктысында карасаң бөтенләй Бик зур рәхмәт, мин сүз уңаеннан әйтәм, минем өемдә гел Кукмара табалары. Әлбәттә, инде безнең тапшыруга күпме килеп. Ансы да дөрес, ансы да дөрес. Миндә дә шактый җыелды. Җыелдымы? Миндә дә шактый җыелды. Мин гомумән хуҗаларым белән, гомумән бик бөтен нәрсәләр әйбәт аларның. Бик яхшы, һәм дуслар, онытмагыз, менә ул Кукмара. Кукмара табасын алганда аның дөрес булуын һәрвакыт ассызыклап торабыз без. Менә сез дә карагыз, тикшерегез, яме Кукмара дип язылган булырга тиеш. Чын Кукмара табаларында, фирменный табаларында шулай язылган булырга тиеш. Алданмагыз башка табаларны алып, язылыгыз аларда социаль челтәрләрдә, төрле акцияләрдә катнашыгыз, бүләкләр отыгыз һәм гомумән өегезне тутырыгыз Кукмара табалары кәчтрүлләре белән. Ул хуҗа бит кая тели шунда ята дип. Юк, чыгарыгыз, чыгарып әйдә, күрсәт. Юк, алып кайтасы бар. Чыгарып күрсәтсәгез дә була, ярар. Аласыгыз килә, сугышасыгыз килә. Түзегез инде бераз гына, сабыр итегез. Шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Әйдәгез. Менә, телевизион тамашачылар, теләкләрегез. Исия, син башла бу юлы. Хайран калам, соңгы вакытта аралашабыз да, тормышка зарланган кешеләргә шаккат, шаккаткыч. Менә бусы авыр диләр, бусы авыр диләр, минем әйтәсе килә. Тормыш шундый матур, бер сүз белән генә әйткәндә, мин хайран калып яшим тормыштан зарланган кешеләргә. Безнең әби әйтә торган иде, кызым, бәхет ул, бәхетсезлекнең булмавы, дия иде. Һәрбер капка төбендә чит ил машинасы тора, һәрберсендә төсле телевизор, икешәр катлы холодильник ризык белән тулган. Анда гына сыймый башлагачтын, ит сыймый башлагачтын, лар сандыклар алып куйдылар бөтенесе, үгезе белән тыгып куерга. Егермешәр каз һәм башкасын. Минем уйлавымча, безгә бары тик кәнәгать була белергә генә кирәк. Һәр көнне иртән торасың, Ходай Тәгаләкәем, рәхмәт сезгә, дисең. Шушындый матур көн өчен, аяк-кулларым исән-сау булган өчен. Мин барыгызны да яратам, барыгызга да бәхет һәм озын гомер телим, күңел тынычлыгы телим. Тагын чакырыгыз әле мине, яме? Алла бирсә. Матур сөйләдемме? Моңа таба җитми. Искиткеч. Миңа тагын Мин Илсөянең сүзләрен куәтләп, кушылып шундый сүзләр әйтәм. Фәнис Яруллинның шигъри юллары белән. Мин үземне бик бәхетле саныйм. Көнләшсеннәр әйдә көнчеләр. Юлларымда очрап торды минем киң күңелле әйбәт кешеләр. Кайвакытта очрап торсалар да, аяк чалучылар, көнчеләр, өстен бул дип барлык ваклыклардан кул суздылар әйбәт кешеләр. Рәхмәт сезгә, яхшы кешеләр. Чакырыгыз, киләбез без. Рәйлә, һәрвакыттагыча да. Алданмагыз иртәгә. Онытмагыз. Искиткеч. Яна, кунакларыбызга тагын бер кат зур рәхмәт. Әлбәттә, иҗади уңышлар, әле сезнең иҗатыгыз шаулап торсын, гөрләп торсын. Нәкъ менә язгы ташкын булып әле иң-иң-иң яхшы көннәр һәм инде иң якты матур көннәр дә алда көтсен сезне. Амин. Яна һәрвакыт яраткан тамашачыгыз белән очраштырып торсын инде сәхнәләр һәм инде Татмуз ТВ телеканалы. Тәмле көрәшебездә без һәрвакыт сезне күрергә шатбыз. Тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне атна саен күзәтеп барыйк безнең яраткан телеканалыбызда Татмус ТВ телеканалында. Сау булыгыз, дуслар! Көтеп калабыз 21 апрель Пирамида күңел ачу үзәгенә. Сау булыгыз! Раил, Раил, Раил. Опа!